Мәктәптән тышчылар үзәгендә быел 8 берләшмәдә 259 бала шөгыльләнә. Техник юнәлештәге бу өстәмә белем бирү оешмасына кызлар да, малайлар да бик теләп йөриләр. Bizim мәктәптән тыш эшләр үзәгендә 8 программа реализация итә. Шуның 6-сы безнең техник юнәлештә, 1-се социаль-гуманитар һәм 1-се адаптив программа. Безнең үзәктә инде балаларны кушатып йөриләр, төрле ярышларда, конкурсларда катнашалар. Bütün Россия, bütün Татарстан конкурсларында урыннар яулыйлар. Башлангыч класс малайларының иң яратып йөри торган берләшмәсе робототехника. Биредә моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Укучылар да сынатмый. Муниципаль, республика бәйгеләрендә призлы урыннар яулыйлар, осталыкларын арттыралар. Я хожу на кружок уже 4 года. Я участвовала в конкурсе, в республиканском конкурсе Технофест и собрал ткацкий станок. И за это я получил первое место. Мин робототехника клубына барам ул ничек 3 ел. Без менә мондай роботлар анда ясыйбыз, программировать итәбез, Ева 3-дан һәм мин аны куфый. Полиграфик дизайн, медиа эшчәнлек берләшмәләренең дә дәресләрдә кызыклы мавыктыргыч үтә. Инглиз телен тирәнтен өйрәнергә ярдәм итә торган занятиялар нигездә уен элементлары кулланып оештырыла. Безнең кружок медиа эшчәнлек. Бу елны без катнаштык экалятор конкурсында һәм лауреат исемен алдык. Мультик төшереп. Мин йөрим полиграф дизайн кружогына. И танышабыз компьютерлар белән, текстовой редакторлар белән эшлибез һәм фоторедакторлар белән. Берләшмәләргә балалар бик теләп йөри. Димәк, аларга биредә ошый. Төрле мәктәпләрдән йөргән укучылар өстәмә белем алып кына калмыйлар. Бер-берсе белән аралашу, очрашу, яңалыклар белән уртаклашу өчен дә киләләр бирегә. Вакытларын файдалы һәм күңелле итеп уздыралар. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.